Сын башкорт егетен курайһыз күз алдына килтерүе кыйын тийләр. Кайда гына йөрһә лә курайы һәр сак янында. Дуслар, был фикер дөресме икән? Ысынлап та шулай. Алып Мәскәү калаһында укып бирүсе башкорт яшьтәре үзләренең Саптар дип исемләнгән курай ансамблен аскан. Монда егетләр курай уйнау серләренә төшенә, тәҗрибә туплай һәм осталык дәресләре үткәрә. Рафил, монда зур калала шунда ансамбль оештыруы кыйын булдымы? Кыйын булды дип әйтмәс инем. Ансамбль оештыруга миңа Башкортстан студентларының ассоциациясының җитәкчесе Азат агай тәкъдим итте. Мен риза булгас, бездә интернет селтәрендә, төркемнәрдә игълан иттек тә һәм Мәскәүдәге курайсыларны, курайда уйнап өйрәнергә теләүчеләрне йыеп алдык. Һез Мәскәүдә чыгыш ясап өлгердегезме? Әйе, безнең ансамбль яңа гына елга ла, бездә моны яңрак МГИМОЛа Ер оешмалары фестивалендә үзебезнең Башкортстан Республикаһы исеменнән катнашып өлгердек. Киләчәккә планнарыгыз нинди? Алла бирһә, бөтә егетләр дәртләнеп, Октябрьский калаһында үткән Курай байрамына барырга теләйләр. Түңәрәктә бөтәһе 10-15кә якын егет шөгыльләнә. Улар арасында оста курайсылар да, яңа гына уйнарга өйрәнә башлаучылар да бар. Мәсәлән, безнең яңа танышыбыз Шамил. Минем исемем Шамил Фархудинов. Мин бу ел гына курай өйрәнергә башладым. Һәм бер ай эчендә 2 көй өйрәндем. Һәм мин МГИМОЛа укыйм, һәм гарәп һәм инглиз телен укыйм халыкара мөнәсәбәт факультетында. Һәм ни өчен мин курай өйрәнергә башладым? Сөнки һин сителдә булган сакта мин гелдә Башкортстанды күрсәткем килә миңа. Ләкин кешеләр аңламайлар, нимә ул Башкортстан, кайда ул? Һәм курай аша мин аны тәкъдим итәргә мөмкин. Һәм шуңа күрә мин курай хайланым. Егеттер төрле уку йортларында белем алып, төрле һөнәргә ия булһалар да, уларны бер нимә, курай моңына булган һөю берләштерә. Ислам, һин нисә ел инде курайда уйнайһың? Мин курайда беренче класста уйныйм. Тәүдә мине курайга әсәталарым курайга бирделәр. Мына 21 Хәйбулла районында уйнадым. Шуннан соң гимназиягә кергәч, гимназиягә уйнавымды дәвам иттем. Бuna хәзер Мәскәүгә укырга ингәс, Заман һәм Саптар төркемендә уйнайм инде. Бына курайда уйнарга өйрәнү өчен нимә кирәк? Бөтә кешеләр курайда уйнарга өйрәнә аламы? Иң тәүдә курайда уйнау өчен теләк кирәк һәм башкорт булу кирәк дип уйлыйм. Түңәрәк үзенә беренче курс студентларында өлкәнрәк агайларны ла туплаган. Рухлы башкорт егетләренең сит ердә бердәм һәм әүзем булуы куандыра. Бына башкорт яшьтәре Мәскәү калаһында үзләренең туган мәдәниятен үстерүгә нинди күз салалар? Шуны әйтеп үтеп китәргә кирәк. Мәскәү һәм Санкт-Петербург калаһындагы башкорт яшьтәре бик әүземдәр, үзенең республикага булган һөюен бик асык, яхшы иттереп белдерәләр. Һин моны укырга ла, эшләргә лә һәм курай ансамблена йөрергә ничек өлгерәһең? Вакытыңны ничек беләһең? Теләһәң булган нимәгә лә вакыт табып була дип әйтер идем мин. Эш вакыты көндездән иртәнсәктән алып кичкә хәтлем бит инде курай дәресләре бездә адна-гына 2 көн, сәгать 7-нән 9-га хәтлем бара. Шуга ла укуга ла барып, эшкә лә барып, курайга ла йөреп өлгереп була инде. Саптар курайсылар ансамблена киләчәктә лә яңа үрдәр, Мәскәү сәхнәләрендә уңышлы сыгыш яһауларын теләйбез. Башлай каналыннан Айзира Шәһидинова, Азат Казакбаев, Зияв Төләбаев, махсус Тау-Тау хәбәр өчен.